Библиядан алынган тарих. Иисус Христосның бу дөньяга килүе турында жакшы хәбәр. Бу турыда күп җыллар алдан Алла Исая пәйгамбәр аркылы әйткән. Мин синең алдыңнан хәбәрчемне җибәрәм. Ул барыр җылыңны әзерли торыр. Бу пәйгамбәрлек сүзләре Алла хезмәтчесе Захария улы шомдыручы Иоанн турында булган. Ходай аңарга коткаручы Иисус килергә тиеш икәнлеген халыкка сөйләргә, аларны әзерләргә кушкан. Иоанн халыкка тәүбә итәргә кирәклеген сөйләгән. Аларның языкларын кичерүен сырап, шумдыру җыласын үтәгән. Тәүбә итүегезнең шын күңелдән икәнлеген тормышыгыз белән күрсәтегез. Христос тиздән җиргә килергә тиеш. Әзерләнегез. Алла сезнең языкларыгызны кичерсен өчен дөрес юлга басыгыз. Аның сөйләгәннәреннән соң күп халыклар үз тормышларын үзгәртергә теләгәннәр. Аларны пәйгамбәр Йордан җылгасына алып килеп, суга шумдырган. Суга шумдыру языктан котылу, жаңа тормыш башлауны аңлаткан. Халык Инде кожырбыз нишләргә тиеш? Дип Иоаннга сораулар биргән. Ул әйткән: "Аш булганнарга ризык, жарлыларга кием бирегез." Ул салым җыючыларны алдамаска, хәрби хезмәтчеләрне беркемне дә рәнҗетмәскә, хезмәт хакы белән риза булырга өйрәткән. Халык Иоанн турында булай дигән. Бу кеше Христос түгел микән? Христос түгелме ул? Дип уйлаганнар. Пәйгамбәр аларга: "Мин сезне суга шумдырам. Минем арттан куәтлерәк берәү килә. Ул сезне святый тынга шумдыра." Бер вакыт пәйгамбәр суга шумдыру җыласын үтәгән вакытта, аның җанына шул ук җыланы үтәргә дип Иисус килгән. Иоанн аны күреп әйткән: "Менә дөньяның җазыгын үз өстенә алучы Иисус Христос." Иисус шумдырылып судан чыккач, святый тын күгәрчен рәвешендә аның өстенә күктән төшкән. Шул чакта күктән тавыш ишетелгән: "Бу минем жараткан улым, куанычым." Шуннан соң святый тын Иисусны шүлгә алып киткән. Ул анда 40 көн ураза тотып, ашамыйча бик ачыккан, кәлсезләнгән. Соңгы көннәрендә шайтан аның җанына килеп әйткән: "Син Алла улы булсаң, ташларны икмәккә әверелдер." Иисус әйткән: "Кеше икмәк белән генә түгел, Алланың һәрбер сүзе белән яшәр" дип язылган. Аннары шайтан аны Иерусалимга алып килеп, ширкәү түбәсенең кырыена бастырып әйткән: "Әгәр син Алла улы булсаң, аска сикер. Язылган бит, Алла үз фәрештәләренә боерыр. Алар сине кулларыңа күтәреп барырлар. Аягың ташка бәрелмәс." Иисус анарга җавап биргән: "Алла Кодайыңны сынама" дип язылган. Аннары шайтан аны биек тау өстенә алып менеп, дөньяның барлык патшалыкларын күрсәткән. "Әгәр миңа табынсаң, буларның барысын да сиңа бирәм." Иисус әйткән: "Кит минем җанымнан, шайтан. Аллаңа табын, аңарга гына хезмәт ит" дип китапта язылган. Иисусны үзенә буйсындыра алмагач, аның җаныннан киткән. Бу 40 көн ураза тоту сынаулар Иисусны киләчәк биек хезмәткә әзерләгән. Шулай итеп, кеше Библия китабын укыса, белсә, анда язылганны үтәсә, сынауларны һәм языкларны җиңә алыр.